Ну миңа ошойдур эмне ошол процесс инде. Алыштырырга, тигини кийип карарга, муну кийип карарга, тигилейтип карарга, булайтип карарга. Бөлөшөрүн кисип атырсызбы дейм. Yok, reklama түгел. Yok. Мысы килишмей, биздин кийип турма. Кимдир ошый, кимдир кибетке бара. Дөрүс. Булугуз Гүлшишек, булмагыз Айсулуу. Койнар сәлем барыгызга да. Бу демәк дип аталган подкастның чираттагы чыгарылышы, аның алып баручысы мин Илюза Касыймова һәм без бүген сөйләшәчәкбез бик кызыклы гына темага. Стиль, мода, заук турында бүген безгә сөйләячәк стилист Лилия Тимирова. Лилия, хәерле көн. Исәнмесез, барчагызга да. Бик шатман шушы студияга, Ялкын редакциясына килүемә. Сезнең белән танышуыма, күрешүемә. Без сине биредә күрүебезгә шатбыз. Инде кайчаннан бирле зарыгып көтәбез. Кайчан килә икән Лилия, кайчан безгә серләрен ачыр икән, кайчан сөйләр икән безгә стиль турында, мода турында дип. Инде сораулар да бик күп килде. Һәм искәртеп узырга кирәк. Безгә сорауларны җибәрә аласыз сез дә, караучылар да, тыңлаучылар да, укучылар да. Нәкъ менә яшьләрдән, яшүсмерләрдән, хәтта олы яшьтәге безнең аудиториядан килгән без сорауларны алабыз җыеп, һәм инде кунакка бирәбез. Менә шулай җыелды безнең сораулар, һәм сезгә хәзер биреләчәк. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Әзер. Димәк, кайчаннан башлап, нәкъ менә мода, стиль белән кызыксына башладыгыз һәм инде шушы өлкәдә кайныйсыз. Аның беренче башлангычы дип әйтим инде, беренче билгеләре булгандыр кичкенә вакытта. Чөнки мин бик нык ярата идем кием алыштырырга. Авыл җирендә беләсез бит инде кирю процессы бик катлаулы. Әле ул хәзер генә һәрбер өйдә әллә ничә кер машинасы, бөтен теге автомат нәрсәләр дип әйтим инде. Ул вакытта гади генә машина, әни көне-төне эштә, без 3 бала, әбикәй бар, әйме. Һәм Лилия шушы бер нинди, ничек дип әйтим инде, сүзләргә карамастан, әнинең бик нык эше күп булуына карамастан, көненә бер 3-4 кием алыштырадыр. Хәзер әйтәбез инде образ дип әйме. Кием алыштырырга нык яратадыр. Шкафны ачам да, бер кием киеп чыгып китәм. Тагын ашап нәрсәләрен дә өйгә кайтасың. Тагын урамга чыгып китәсең дуслар белән балачага бит инде без. Анан тагын бер кием алыштырып чыгам. Теге топ тияме, тагын алыштырып чыгып китәсең. Әни шунда мине бик нык ачуланадыр инде. Аңлыйм мин аны, менә хәзер аңлыйм мин аны. Чөнки ул аның белән юасың бит әле ул вакытта. Ул вакытта полуавтомат машина. Башта юа да, потом син кул белән инде аннар кул белән сыгасың, чайкыйсың, салкын суда, анасын сыгасың. Ул менә зур эш, атна буена шулай җыелып килә, анасын эшлисең, зур эш. Большая стирка дип әйтәләр бит әле, менә шул шимбә якшәмбә, шундый көн иде инде. Җәй көне авылда булай да кием нык пешереп инде ул. Кыш көне процесс ничектер бар, җиңелрәк барадыр инде. Менә хәзер әйткәнемчә әнине аңлыйм, һәм мин нык яратадыр инде. Кичкенәдән хәзердән теге төшенә башлыйсың, уйлыйсың. Ну миңа ошойдур менә шул процесс инде. Алыштырырга, тигини кийип карарга, муну кийип карарга, тигилейтип карарга, булайтип карарга. Аннан соң ул әкренләп югалды. Мәктәп еллары, аннан соң университет еллары, анда укытучы булу һөнәрен ияләштердем мин, үзләштердем. Аның турында әзрәк онытылып торды. Ләкин укытучы булганда да мин шулның 2нче гимназиясендә эшләдем. Бик мотор итеп үземне карап, шулай киенеп йөрергә яратам. Кайсы фән укытучысы идегез? Инглиз теле. Инглиз теле укытучысы, 5 ел инглиз теле укыттым мин, Казанда укып кайтканнан соң. Мотор итеп үземне карап, шулай киенеп йөрергә яратадыр инде. Үземнең укучылар да шулай теге комплиментлар дип әйтәм инде, илһамланып, шундый теге асызлыклап әйтәләр иде инде. Үзенчәлекле киемнәр киергә, ничектер аерылып торырга нык ярата идем. Менә шуннан соң шәһәрне алыштыргач, без ир белән Казанга күченеп китәргә карар кылдык. Әкренләп аннан соң китте. Шушы менә балачактан килгән ярату киемгә, мотор киемнәргә, киенү процессларына инде изләү процессы бик яратам. Шул теге стильный, теге зауыклы мотор киемнәрне, сыйфатлы киемнәрне эзләргә. Чөнки бит үзегез беләсез, магазинда бар тегенди дә, мондый да. Һәм менә шушы процесс мине әкренләп, шушы яратуым дип әйтим, һөнәргә әйләнде. Әкренләп менә шул хоббига, аннан соң һөнәргә кирип китте инде әкренләп. Стилист булу өчен берәр кайда укыдыгызмы, белем алдыгызмы? Курслар үттем, шул интернетта хәзер бөтен доступны, ничек була татарчага итегез. Кул астында гына. Бөтен нәрсәне карарга мөмкинлек бар. Ләкин иң барыбер миңа калса, миңа иң ярдәм иткәне ул бары Ходай биргән талант. Шунсыз миңа калса барыбер авыррак була. Талант һәм әлбәттә тырышлык. Эзләнү процессы кирәк, аралашу һәм әлбәттә практика кирәк инде. Ансыз булмый. Нинди генә белемнәрең булмасын, практикасыз
келіп шықмый бер нәрсе. Теория практикасыз өзегіне яшай алмый дип әйтәм. Хаталар да эшләп карарга кирәк, барыбер Әлбәттә, ансыз булмый. бару өчен Әзрәк нәтиҗәгә. башларны тишмичә булмый. Әйе. Зәвыклы, матур итеп киенү өчен ниндидер 3 кагыйдәне әйтә аласызмы? Менә төп 3 кагыйдә шушындый дип. Зәвыклы итеп киенү өчен Әйе. иң беренче чиратта үзеңне аңларга кирәк. Мгм. Нәрсә телисең син? Сиңа менә күңелдә булган менә шул кешеләр күп вакытта киенү процессында, үзләренә кием сайлау вакытында шулны оныталар. Монысы иң мөһиме. Сиңа күңелеңә нәрсә ятышлы, нәрсә телисең син чынлыкта? Ничек итеп күренергә телисең син? Нинди максат синең? Бүген кигән образыңның максатын нәрсә? Син нәрсәгә ирешергә телисең шушындый образ белән? Аннан соң икенче пункт дип әйтәм инде. Ул синең фигураңның, үзеңнең төс кыяфәтеңнең пропорцияларын аңлау. Сиңа бу килешәме, юкмы? Синең фигураңа килешеме, бу юкмы? Менә шул әйберләр. Теге үзенчәлекләрен белеп алып, әйе. кайбер җирен Ассызыклыйсың, кайбер җирен әзрәк кенә качырасың дип әйт, яшерәсең кием астында, менә шундый нюансларын дип әйтәм инде. Шунысы һәм өченчесе яшәү рәвеше. Кайда яшисең син? Кем булып эшлисең син? Например, мәсәлән, дип әйтәм инде, Татарстан безнең менә Казанда киенү белән барыбер теге җылы яклар, кызу яклар белән бер төрле була алмый. Бездәге климат төрле. Шуңа кайда яшәүең ул бик мөһим. Һәм шул ук вакытта кем син? һөнәрең буенча. Һөнәрең буенча статус гомумән әйткәндә. Син декреттагы әни булсаң, сиңа офиста киеп йөри торган юбка карандаштыр, блузкалар бик туры килеп бетми дип әйтәм инде. Каблуклар белән, бала белән урамда чабылап йөреп булмый. Шуңа шушы моментларында искә тотырга кирәк. Шул ук вакытта әгәр дресс-код бар икән эш урынында, әлбәттә син аны сакларга тиеш. Син бу кагыйдәләрне һәрвакыт башында тотырга тиеш. Әгәр дә дресс-код юк икән, әгәр андый бер кертелгән икән, рөхсәт ителгән икән, әлбәттә ул пунктны истә тотырга кирәк. Шуңа инде тагын бер әйтеп китәм, яшәү рәвеше, кайда яшәүең, яшәү рәвешең, кем булып эшләүең, нинди статусың, менә бөтенесе мөһим. Әйе, роль уйный димәк. Кием сайлаганда һәм үзеңнең стилеңне, образыңны булдырганда. Һәм шушыннан ук чыгып тагын бер сорау, хатын-кызның гардеробында нәрсә булырга тиеш? Бармы менә шундый иң кирәкле әйберләр булырга тиеш дигән? Теге база дип әйтәләр бит әле. Хәзер элек берничә ел элек шушы стилистика темасы кирип киткәндә, беренче адымнар атлаганда, кешеләргә шундый интернет тулы иде ул списоклар. Базовый гардероб нәрсә булырга тиеш анда. Һәм анда 10-15 кием буладыр инде, чтобы теге берсе белән берсе туры килерлек инде. Хәзер ул әйберләр артта калды дип әйтәм инде, чөнки һәр кешенең, һәр хатын-кызның үзенең базовый гардеробы. Һәр кеше аерыла. Ләкин шул вакытта менә үземнең опытыма, тәҗрибәмә дә чыгып әйтсәм, эшләү кызлар белән, хатын-кызлар белән эшләү процессыннан. Күп кеше нәрсә дип әйтсәк тә барыбер джинсылар гына. Читкә куймый. Бер 99% дип әйтсәм дә ялгышмасмын, чөнки һәр кешедә берәр пар булса да, бер-ике пар булса да джинсы чалбар була. Шуңа туры фасонда мин бик еш тәкъдим итәм инде. Туры фасон, джинсы чалбар беренчесе. Икенчесе берәр футболка тәкъдим итер идем инде. Ак төстә, кара төстә. Ак төстә, кара төстә дә булырга мөмкин. Шул ук вакытта ак белән кара бит инде ул башка төсләр белән дә бик нык яхшы тәңгәл килә, туры килә. Шуңа ак белән кара әлбәттә һәм бежевый шундый ком төсендә, песочный төсләрдә булса мөмкин. Чөнки алар да бик нык актуаль һәм һәр вакытта да инде һәм башка төсләр белән дә тәңгәл китерергә аларны җайлырак. Һәм шул ук вакытта икәү булды. Һәм өченчесе берәр тигез матур табанлы аяк киеме. Булсын ул кеды, булсын ул лофер дип әйтәм инде. Чөнки хәзерге вакытта безнең хәзерге заман безнең шундый, тизлек заманы, кайдыр чабабыз, кайдыр ашыгабыз. Каблукларны көн саен киеп йөреп булмый, кызганычка каршы. Шул вакытта садикка да өлгәргә кирәк, эшкә дә өлгәргә кирәк. Менә шуңа тигез табанлы берәр аяк киеме әйтер идем инде. Булсын кеды, булсын ул сандали, менә җиңел, уңайлы. Менә уже дип әйтәм, гафу итегез. Күз алдына китерегез, яхшы бер футболка, яхшы джинсы һәм тигез табанлы аяк киеме безнең инде бер образыбыз әзер. Бу бер кайчан да модадан чыкмый торган әйберләр дә бугай. Бер кайчан дип әйтә алмыйбыз. Әйе, бер кайчан да дип әйтмибез, чөнки барыбер мода үзгәреп тора. Ләкин хәзерге вакытта әгәр ул сезгә килешле икән, әлбәттә ул сезгә бик нык озак еллар
хезмәт итәчәк бу киемнәр. Шул әйтеп китәсем килә. Футболка безнең кысып торырга тиеш түгел. Әз генә булса да тән белән футболка арасында, кием арасында 1-2 сантиметр буш ара дип әйтим инде калырга тиеш. Матур гына җиңнәр белән шул ук вакытта нык кыска да булмасын, кысып та тормасын. Әзрәк иркенлек сизелергә тиеш хәзерге киемнәрдә. Джинсына әйтеп киттем, туры фасон иң яхшысы. Һәм аяк киемен әйттем инде. Һәм аяк киеменең иң мөһим пункты ул чиста булырга тиеш һәр вакытта. Менә шунысы. Кайбер кешеләр бит әле кешене күргәч, беренче тапкыр очрашкач, аяк киеменә карый. Аяк киеме шундый сүзләр дә йөри, бигрәк тә егетләр турында әйтәләр инде аны. Аяк киеме ул кешенең йөзе. Әйтәләр бит киемеңә карап каршы алалар, акылыңа карап заталар. Менә аяк киеменә карап каршы алалар инде. Тәҗрибә дидегез бит, ничә ел менә шушы мода өлкәсендә дип әйтик. Хәзер Илюзә, соны китсәң, башта әйткәнемчә ул бик хобби кебек кенә булды. 19 еллардан минем әкренләп, чөнки мин әле инглиз теле укытучысы буларак Казанга күченгәч, репетиторствымны онытмадым. Хәзер дә язалар әле Лилия Талгатовна, кайтасыгыз килмиме, баланы бирәсем иде, икенче баласы үсеп килә уже кешенең. Аны сезгә бирәсем киләдер, алмыйсызмы, шулай һаман да язалар, ләкин мин инде кайтасыгыз килмиме? Нокта куйдым, ул нигә? Тулайым нокта куйдым. Ул инде тормышымның бер өлеше булып тора. Ул минем өчен бик нык зур тәҗрибә бүләк иткән өлеш. Ул өлешкә әйләнеп кайтасым килми дип әйтәм инде. Ләкин бер кашан да юк дип әйтмә дигән безнең гыйбарә йөри. Шулай да булып торсын. Минем бер профессия, минем бер ничек дип әйтим инде. Бик нык яхшы белгән бер өлкә булып торсын. Әйе. Һәм бер әйткәнемчә инде шул репетиторствоны мин онытмадым Казанга күчкәч. Икесен бергә. Стилистика минем бар да как хобби, барып шунда образлар ясап кайтадырым, чөнки мине ул бик нык илһамландыра торган процесс. Мега якын гына бардым, килдем, тиз генә кайтып җитәм дә, һәм инде кичке балалар мәктәптән кайтышка репетиторствога утырам. Репетиторство белән шөгыльләнеп, ничәдер сәгать. Менә шулай итеп барадыр минем. Яхшы гына әкренләп менә шундый эшчәнлегем. Менә шулай итеп барды, әкренләп үрелә. Берсенә кумаучауга итмәде. Җайсыз була башлады дәрес алып барырга, авырга узгач, бик киткән вакытта инде дәресләрне тулайым, туктатырга туры килде. Һәм шуннан соң инде нокта куйдым. Шулай. Менә сорауга кире кайтсам, 19 елдан. Әкренләп кенә хобби кебек башланып киткән процесс. Менә шулай хәзер әкренләп минем өчен җитди бер профессиягә әйләнде. Шәп. Бәлки кайбер караучылар үзләренә теркәп тә куярлар, менә шулай ничек җиңел генә, матур гына итеп хоббины эшкә әйләндереп булуын. Миңа калса әйтеп үтәргә кирәк, бер нәрсәдә җиңел генә бармый инде, мондай теге бармакны шортлатып кына. Һәрбер кеше барыбер үзенә тәҗрибә туплый, үзенең характерын үзгәртә. Например, мәсәлән, мин үзем шәхсән бик нык оялчан, корку белән менә шундый адымнар ясадым стилистикага. Чөнки шундый тәрбия инде минем, шундый бик тыныч итеп тәрбияләнгән. Авыл кызлары булай да шундый бит инде, тыйнак. Үзең бик тыйнак, кеше нәрсә дип әйтер, кеше сүзе, менә ул әйберләр кеше сүзе кеше үтерә дигән татар мәкаләсе бик нык зур мәгънәгә ия. Шушы мәкалә, шушы сүзләр аркасында, шушы сүзләр, шушы фикер аркасында беләсезме, дөньяда күпме кеше үзенең эшен башлый алмыйча йөри. Үзе теләгән эшне башлый алмыйча йөри. Шул ук вакытта кичкенәләр булсынмы, зурлар булсынмы, һәм инде гомер буе дип әйтим инде, теләмәгән җирләрендә яшәп, теләмәгән җирләрендә эшләүчеләр күп. Һәм чынлыкта да кеше сүзе дигән әйбер күбесенең башында утыра. Миңа повезло дип әйтсәм, бик матур да булмас, русча әйтәм инде. Мин үз өстемдә нык эшләдем, һаман да эшлим. Шул курку хисләрен бетерү өстендә, үземне күрсәтү өстендә дип әйтим инде, үземнең талантларымны ачу өстендә әкренләп эшлим, һаман да эшлим, чөнки бу процесс миңа калса туктала торган процесс түгел, гомерлек процесс. Ничек кенә без шундый сәер генә рәвештә кереп киттек модадан психологиягә. Хәзер стилистика белән ул мода, стилистика ул нык бергә янәшә бара торган психология белән. Хәзер менә кире кайтык киемнәргә. Ничек үзеңнең үзенчәлегеңне саклап калырга? Чөнки хәзер бөтен кибетләрдә дә, шоурумнарда да бер төрле киемнәр, урамга чыксак та бер төрле төстә, бер төрле күлмәкләр киеп йөрүчеләр дә күп. Нишләргә бу очракта? Спрос-предложение дигән безнең бит инде сүз бар.
Әлбәттә, нигә шоурумнар һаман шул ук бер төрле нәрсәләрне? Чөнки менә дөрестән дә шул күп шоурумнарда шул ук бер төрле бер җирдә, Кытайда булсын, анда кайсыдыр ниндидер Россия фабрикаларында булсынмы, шул ук бер киемнәрне тәкъдим итәләр. Чөнки кеше ала. Әгәр кеше алмый башласа, бу киемнәрне сорау булмас иде, һәм алар сатмас иде. Ни өчен саталар? Димәк, кешегә бу бара. Кеше ала. Шул ук күлмәкне ала. Чөнки ни өчен? Чөнки кеше аңлап җиткерә алмый. И инде шушы вакытта мин әйтеп китәргә тиеш, менә стилистлар белән, блогерлар белән бик нык эшлиләр бит инде. Шу магазиннар, брендлар дип әйтим инде, шоурумнар. Менә шул рәвешле алар үзләренең киемнәрен популярлаштыралар һәм гади кешегә күрә, менә гади кеше, менә бу җырчы шушыны тәкъдим итте, димәк, ул үзен тыңламый, ул үзен аңламый, үзенең нәрсә кирәк икән. Менә аңа килешә, димәк, миңа да килешер әле, бәлки килешер әле, килешмәсә, менә андый сүзләрне күп ишетәм мин, ярамаган менә инде, бармы, бар, матурмы, матур. Менә шундый фикер йөртүчеләр дә бар, аларны да аңлыйм, чөнки үзеңне аңлау процессы ул бик нык җитди, зур вакыт таләп итә торган. Ләкин һәр кешенең дә кулыннан килә торган, аның өчен беренче адымларны гына ясарга кирәк. Теләргә кирәк. Теләк уянса синең, туктале, Лилия, син ник моны киясең? Бу монда да шушы кием, монда да шушы кием. Әйдә без башкачарак киеп карыйк. Әйдә бөтен кеше кия түгел анда, например, мәсәлән, аксыл тренч. Аксыл тренч булсынмы, шул бежевый песочный оттеноклар бер мәле бик бумга әйләнеп китте. Бөтен кеше шуны кия, килешә, ләкин ул чынлыкта да бөтен кешегә килешми. Шундый матур кара кызлар бар, теге аларга менә шундый яркий, балкып тора торган төсләр кирәк. Ялар югала менә шул төсләр арасында. Шуны карап кияләр дә, аңа килешә, бу төсне модный дип әйтте бу стилист, блогер. Мин дә алып кием әле, миңа да бәлки килешер. Менә шулай торып алар югала. Шул ук вакытта әйтәсең, менә шу кызга шушындай әйберләр килешер иде. Әгәр ул шундый балкып тора торган кызыл, аксыл, шундый алсу төсләрне, оранжевый төсләрне кисә, бөтенләй дә йөзләре икенче төрле итеп ачылып китер дип карап куясың. Ләкин аңа уңайлы шул блогер әйткән, стилист әйткән киемнәрне кию, төсләрне кию. Чөнки үзеңне утырып тыңлау вакытты таләп итә. Кеше арасында аерылып торырга курка. Андыйлар да бар безнең. Бигрәк тә шул ук татар, менә бу безнең авылдан килгән дип әйтим инде, ул кеше нәрсә дип әйтер, аерылып торсаң, анда кеше нәрсә әйтер, кешенең күзләр дип әйтим инде. Артык сүзләрдән дә күркулар. Артык күзләр үзеңә тартып китерәсең дип әйткән. Игътибарны җәлеп итмәскә тырыша, сырмасы белән бергә йөрергә аңа уңайлырак. Булай син шунда аерылып торсаң, синең артыңнан карап калсалар, нинди матур кыз, ничек матур киенгән, нинди матур каблуклар, нинди килешле, яркий шундый матур күлмәк. Менә ул кеше, күп кеше уяла. Менә шулай бердән уяла. Бу әлбәттә инде миңа калса шул тәрбиядән килә, кичкенәдән килә, шул аерылып тормау, аерылып торудан курку инде бу. Моннан куркмаска кирәк. Без бит һәрберебездә индивидуаль кеше. Без беребездә менә синең белән мине чагыштырсак та, икебездә бердә чәчләре бездә бер түгел, күзләре бездә бер түгел. Ошаш кешеләр бар, ләкин шул ук вакытта алар булса да, туганнар булса да, күпме аларның үзләренә индивидуаль шундый шәхсән, үзләренә генә хас характер яклары дип әйтим инде, тышкы кыяфәтләрендә. Безне бит Ходай беребезне дә яратмаган, бер-беребезгә копия шундый теге ошатып. Әгәр безне Ходай яраткан икән, шәхси, һәрберебезне шәхсән, ниндидер бер шәхес итеп инде, дөресрәк әйткәндә. Димәк, без бу әйбердән куркмаска тиеш. Ходай биргән талантлардан, Ходай биргән тышкы кыяфәттән, бүтән булган мөмкинлекләрдән без рәхәтләнеп файдаланырга тиеш дип уйлыйм. Шулай да менә үзенчәлекне ничек таба белергә кирәк үзеңнән һәм кайда киенергә, менә үз стилеңне ничек булдырырга? Әйткәнемчә, әйтеп киттем бит инде. Шул үзеңне тыңлау, үзеңне тыңлау, үзеңне аңлау, үзеңне ишетә белүдән башларга кирәк. Теләгең булса, әлбәттә башлап була. Кемдер психолог белән дә эшләргә мөмкин, кемдер стилистка мөрәҗәгать итә. Шунда да хәзер бик нык популяр, чөнки күлеп һаман шул дип әйткәнемчә инде шул джинсы футболкадан туйды, мәсәлән, яңа артасы килә үзенең стилен. Декреттан чыкканда бик күп хатын-кызлар шулай мөрәҗәгать итәләр, эшен алыштырганда мәсәлән. Һәм мин аларны бик нык аңлыйм, чөнки уңайлы стилист белән эшләү. Һәм кайда киенергә дип әйткәндә, һәрбер магазинда табырга мөмкин. Ниндидер үзенчәлекле кием. Күп вакытта без үзебез ияләшкән киемгә күз
күз салабыз. Кірдім мен мәселен бір магазинға, мына бұл киім меңа бұл бит инде туры киләдер иде, мен мұны киіп қарағаным бар, мындай фасонда менің кигәнем бар, бұл түсіне менің кигәнем бар, бұл киім меңа килешәчәк. 90% ул шулай. Һәм кеше һаманда шул бір киемнәрне ала да ала. Гардеробымда булырга мөмкин 10 пар бер үк төрле шаш фасондагы джинсы шалбарлар, берничә күлмәк, ирләр стилендәге күлмәк дип әйтәм инде. Шул ук бер стилдәге күлмәкләр, озын булсынмы да, кыска булсынмы, һаманда алыштыра, ләкин фасоны, төсе ниндидер үзгә түгел. Шул ук әйберләр кабатлана. Һәм икенче момент ул синең стилизация. Ничек итеп син киесең бу киемне. Шул ук бер үк төрле ак рубашканы киергә мөмкин төрлечә. Киергә мөмкин шул ук джинсы белән дә, күлмәк белән дә, шундый пластик комбинация белән дә дип әйтәм. Майка өстеннәнме, башка нәрсә белән, жилет беләнме, бер үк киемне төрлечә стилизовать итәргә мөмкин. Һәм кеше сайлап ала иң күзгә ташланганын, кеше тәкъдим иткән стилист, блогерлар тәкъдим иткән дип әйтәм инде. Чөнки алай уңайлы. Чөнки индир яңалык керми, без әйттек, что кеше яңалыктан әзрәк курка бездә. Ничектер аерылып торырга кирәк. Һәм менә шуңа татып карарга кирәк дип әйтәләр бит инде. Попробовать, татып карарга, ниндир яңалыклар эзләргә. Эксперименттан курыкмаска. Курыкмаска. Керәсең шул ук магазинга, мәсәлән, син һәр вакытта да моңынчы киеп карадың ди, алдың ди шул ук бер төрле киемнәрне, бу юлы магазинга барганда уйлыйсың. Лилия, әйдә бүген бу киемнәрне кимибез, мондыйлар бездә җитәрлек, әйдә нидер яңа төрле әйбер эзләп карыйбыз. Киеп карыйсың анда аллы гөллесен, чәчкәлесен, тегесен, монсын, бөтенләй үзеңә хас булмаган киемнәрне киеп карыйсың. Ничек син анда хис итәсең бу киемнәрдә үзеңне? Рәхәтме сиңа, ошыймы сиңа, күзгедәге синең үзеңнең кыяфәтең ошыймы сиңа? Бәлки бик нык яхшы шул теге модада, стильдә ничек дип әйтим инде, зәвыгы яхшы булган. Әниең, дустың, ирең, шундый кешеләр бардыр. Аларның фикерен, чөнки взгляд со стороны дигән әйбер ул бик нык яхшы нәрсә. Ләкин аларның фикерләре объективный булырга тиеш. Түгеләндә фу, иске карашлы кешеләр бар бит. Нәрсә кидең, нинди капчык, салмыны, мондыйны кияләрме? Түгел, менә шундый чынлыкта да сиңа карап килешсә, килешә, килешмәсә юк, килешми дигән фикерле кеше булырга тиеш. Безнең аудитория гомумән яшьләр. Яшь үсмерләр, балалар, алар инде укучылар да бар, студентлар да бар. Ә менә кисәгә бәрми торган җирләр кайдалар, кибетләр, кайда арзанрак киемнәрне сатып алып була. Матур да булсын, һәм кисәгә дә бәрмәсен. Иң яхшысы миңа калса, распродаж вакытларын эләктерергә мөмкин. Менә хәзерге вакытта җәйге распродажлар бар магазиннарда, шул кыйбатлырак, башка вакытта кыйбатлырак тоелган магазинда да бик яхшы нәрсәләр эләктереп калырга мөмкин. Сыйфаты яхшы булган киемнәр. Шуңа түгел анда мәсәлән, шкафны тутырырга юк бар әйбер белән күп булсын дигән түгел. Булсын ул әзрәк, ләкин шул вакытта булсын ул килешле һәм сыйфатлырак. Шуңа әзрәк акчаңны җыебракмы, яда булмаса шул распродажа вакытында эләктереп калырга тырышырга. Чёрная пятница вакытында. Шундый вакытта сыйфатлырак нәрсәләрне эләктереп калырга кирәк. Шул вакытта менә мин хәзер элек яратмыйдыр, эзләмидер инде. Хәзер өйрәнеп киттем Wildberries-ка, чөнки бала белән уңайлы, балага да заказ бирергә, шунда уңайлы әйберләр эзләп алырга. Менә анда табырга мөмкин. Чөнки инде һәрбер бездә белә, брендлар инде ул түлиләр нәрсәле? Помещение өчен күпме акча бит инде үзегез бирәсез, аренда бик нык кыйбатка чыга. Реклама өчен, тегесе, монсы өчен, аларның чынлыкта да шуның өчен шундый моментларга бик нык күп акчалар китә. Монда Wildberries-та инде аның өчен акча түкмиләр, площадка бар, тәкъдим итәләр. Чынлыкта да табырга мөмкин. Анда да шул ук скидкалар да була, анда да шул ук әйбер бәясе төшерелгән вакытлар да була. Ләкин инде бер минус эзләп утырырга кирәк. Анда да шул ук магазинга барган сыман, анда да шул ук бик нык актуаль булмаган фасоннар, теге сыйфатлы булмаган киемнәр күп. Ләкин арасында инҗи мәрҗәннәрне табып алырга мөмкин. Шуңа әгәр студентларның, яшьләрнең вакытлары бар икән, җәй хәзер әйме, әлбәттә эзләп утырырга кирәк, киңәшләшергә кирәк, кем беләндер, консультациялар алырга кирәк. Теләк булса бар да була. Second hand-ка сезнең карашыгыз нинди? Киенгәнегез бармы һәм гомумән киңәш итәсезме? Минем бер таныш кыз бар. Менә ул бик нык яратып киенә, куллана дип әйтим инде second hand-дагы киемнәрне таба алганда шуны бик яхшы позициялар. Минем әле дөресен әйткәндә эзләнеп йөргә вакытым юк.
бола тугаштым тегенде монда әле бик йөргә түгел шул барып кайтсаң шопингка дип әйтәм инде барып карасам килә әгәр берәр яхшы шундый second hand тапсам монда бит инде брендлы шундый яхшы киемнәрдә очратырга мөмкин. Европа илләрендә Америка якларында бик нык популяр. Һәм бит инде безнең теге тыелган соц шилтер дип әйтим инде. Менә анда да күрәм мин блогерларда да күрәм, стилистларда да үзем яратып караган чынлыкта да теге винтаж дип әйтәләр бит инде second handлар дигән сүзне бик кулламый, винтажный әйберләрне яратып кияләр, кулланалар һәм бик нык матурлар очрый чынлыкта да. Андый магазиннар анда да бар, очрыйлар. Юк дип әйтеп булмый. Тискәре карашта түгелсез. Юк, әгәр сез очратасыз икән, яхшы сыйфатлы әйбер. Әгәр сез теге кешенең энергетикасы дигән кеше бит инде, ой, кеше кигән бит инде аның шундый нәрсәләр белән. Түгел икән, чөнки аларны чистарталар. Үзең андай химчисткага бирергә мөмкинсең. Табасың икән, юк дип әйтеп булмый. Почему бы и нет, әйме? Чөнки шул ук бәядә булган, мәсәлән, сыйфатсызрак әйбер алганчы, кеше кисә дә шундый винтажный әйберне алырга, чөнки барыбер ул киемнәр бит инде начар кыяфәттә түгел, алар бит яхшы сакланган киемнәрне саталар. Миңа калса ул шундыйны алырга. Һәм миңа калса, менә тагын бер фикер, шушыннан алынган әйберләр алар әле үзенчәлерәк тә булалардыр, аерылып торалардыр. Шуңа күрә әйткәнемчә, алар бит инде күп брендлар тәкъдим иткән киемнәр, шул дигәндер пиджаклармы, үзенчәлекле матур детальләр белән дип әйтим инде. Шуңа күрә үзенчәлекле булып аерылып торырга теләсәгез, бирегә барсагыз була. Шундыйлар бара да, миңа калса second handга, кемдер масс-маркетта булмаган әйберләр. Чөнки ул пиджак Казанда берәү генә булырга мөмкин, шушы second handта. Түгел анда бөтен ярты Казан киеп йөргән чыкты бит Зараның не бомберы. Бөтен кеше киеп йөрде яскыны дип әйтәм инде. Әгәр син табасың икән, например, мәсәлән, идән second handтан икенче төрле бөтенләй дә матур белән дип пиджак, жакет, сыйфаты яхшы булган, кожаный булсын мәсәлән, әйме. Берәүдә дә юк. Син шундый берәү Казанда. Матур була. Шоппинг озатуларга килсәк, шоппинг сопровождение дип әйтгәндә, сез оештырасызмы мондай әйберләр? Әлбәттә, шоппинг һәм разбор гардероба. Ике шушы минем хезмәт. Иң мөһим, основной дип әйтәм инде. Язылалар, киләләр, барабыз, алдан инде бөтен нюансларны, детальләрне сөйләшәбез, бюджет күпме, чөнки төрле кешенең бюджеты төрлечә, һәм мин шушы бюджет нинди сорауларны бирәм, размер нинди, теләкләр нинди максат, нәрсә киергә тели кеше, аның предпочтенияларын дип әйтәм инде сорыйм, кайда эшли, ниндирәк стильдә киенергә тели. Әгәр кеше җавап бирә икән бу сорауларга, әлбәттә уңайлырак була. Һәм шушы сораулардан чыгып, мин инде күз алдыма китерәм, кайсы магазинда, мәсәлән, мин шушы бюджетка сыйышырлык киемнәр таба алам бу кешегә. 15 меңгә дә килгән кешеләр була. Минималь бюджет менә ничә сум иде? Берничә була бит әле шопингда төрлесе. Бер генә образ, мәсәлән, мероприятие бирәнди бәйрәмгә, чарага образ сорап килүчеләр дә була. Андыйларның әлбәттә инде бюджеты икенчерәк төрле. Берәр образ, мәсәлән, фотосессияга булырга мөмкин, әйме? Кемдер туайым гардеробын алыштырырга тели. Бигрәк тә бу популяр инде, әйткәнемчә, шул я эш алыштыручыларда, я декреттан эшкә чыгучылар арасында. Ничә сум белән килгәннәр бар менә максималь бәя? Максималь бәясен хәзер истә түгел инде, максималь бәя күпме булган микән инде? 100-200 мең. 200-гә үк юк, но шу 100-гә якынлы нәрне ансын тоткан бар инде бергә. Иратлар киләме? Минимальный бер 15 тирәсе булгандыр инде. Иратлар да килә. Иратлар минем шундый теге постоянный дип әйтим инде. Берничә клиентым бар. Онлайн да эшләргә мөмкин, офлайн да эшләргә мөмкин. Шул кешенең әйләнеп кайтуы, ул бит инде ышаныч билгесе дигән сүз. Онларны бик нык кадерләп тотам инде андый кешеләрне. Бик нык рәхмәтле шундыйларга аеруча да. Танылган кешеләр бармы менә шул клиентларыгыз арасында, шул бизнес өлкәсеннәр арасында берничә җырчы белән шулай эшләгәнем бар. Мәсәлән, кемнәр? Зарина Хасаншина белән эшләгәнем бар. Аннан соң Илдус Садыйков белән эшләгәнем бар. Аның белән дәвам итәбез эшләвебезне инде. Шулай бер язгы образлар сайладык. Мәлик кичәдә аралашып алдык. Тагын берничә образны ничек дип әйтим инде.
суроо жооп нерсе инде ушундай консультация рәвешендә һәм инде планлаштырабыз яңа концерт сезонына костюмнарны бергәләшеп нитәргә эшләргә шул костюмнар өстендә. Миннән фикерләр, идеялар дип әйтәм инде. Хәзер аның белән июль башында менә күрешергә дип исәпләп куйдык. Күрешеп, менә шулай җайларга, сорауларына, бөтен сорауларга җаваплар табып, эшне бетереп куярга, яңа сезонга эшне башлап җибәрергә дип әйтим инде. Анасын тагын Алсу Фазлыева белән бик зур шопинг булмадан саным, бер вакыт шулай булып алды аның белән. Тагын кемнәр? Журналистлар белән булып алды шулай, берничә журналист. Алар да бит инде кеше янында йөри, аларга да мотор киенү кирәк. Хәзерге вакытта мотор киенеп йөрү бөтен кешегә дә кирәк, миңа калса. Хәзер дөньясы икенче төрле, үз кыяфәтенә карап, теге сорау күтәрдек бит әле. Ничектер әзрәк булса да аерылып туры кирәк инде. Бер бөтен кеше арасында бер төрле булып йөрмәскә кирәк. Ничә сум менә шушы шопинг озату? Мондай уйлар ярыймы сорап? Ничә белән ничә арасында? Минем сәгать, бер сәгать. Бер сәгатем 3000 минем мәсәлән. Якынча китә 2 сәгать. 2 сәгать вакытында инде без Илдус белән 1 сәгать эчендә нишләптер шундый өлгөрдек без, шундый ничек дип әйтим соң, шундый бик нык тиз, яхшы процесс булды. Кирдек бер магазинга, от иде дип әйтәм инде. Башын алып, аягына хәтле бөтен нәрсәне таптык, киендек, чыктык, киттек, шундый үзебез дә аңламыйча калдык, ничек шулай тиз булды. 1 сәгать әлбәттә әзрәк. Чөнки 1 сәгатьтә булырга мөмкин берәр образ табырга. Шундый экспресс шопинг дип әйтим соң, шундый кыска гына мероприятиега образ тапканда. Булай койчак кеше миңа эндәшә бөтен тулайым гардеробны алыштырырга 2 сәгать якынча менә шуны истә тотырга кирәк. Анда бит инде кием магазинына түгел, ярар син кием магазинына кирдең дә киемнәреңне алдың. Оннан табырга кирәк аксессуарлар, сумканы, алкадыр, муенсадыр, образны тулландырырга. Ой, киемен эзләп китәсең, ой, кием магазинына. Анда булмаска мөмкин размеры, анда булмаска мөмкин төсе, менә шундый детальләр белән, ниләр белән, когда шул вакытта син теге сөйләшәсең, бөтен детальләрне ассызыклап, анда ниндидер аңлатып, шул процесс бит ул консультация рәвешендә сөйләшәсең, әңгәмә корасың, аңлатасың, монсы булай кидердең дә куйдың, аха, все, чыктык, киттек, алдык, менә киеп карадык, булды түгел. Киеп карыйбыз, күрсәтәбез, бу киемне булай итеп киеп карасаң була, монсын булай киеп карасаң була, монсы синең бу киемең белән туры килә, менә шулай сөйләшә, менә шулай эшли. 2 сәгать якынча үтеп китә. Бик кисерәк вакытта. 3-кә дә киткәне бар, 4-кә дә булганы бар, көне буена булганы да бар. Ансы бигрәк тә булды минем бер ират белән. Башта бардык разбор гардеробыга, өендәге киемнәрне разбирать иттек, киттек магазинга, Мегага, җыйдык киемнәрне, кире өенә кайттык. Өйдәге булган калган теге разбордан соң калган киемнәр белән кидереп карап, бу яңа киемнәрен тәңгәлләштереп, образлар ясап, фотога төшеп, мин көнне буе ул көнне менә шундый көнем булган иде. Ул андый прям мине бер көнгә нанимайтлар стилист итеп инде. Менә шундый ансы бик рәхәт итеп истә калган ул процесс. Кызыклы. Кире әйләнеп кайтучылар да бар дидегез бит. Кире әйләнеп кайтмаучылар, тискәре отзыв калдыручылар бармы? Менә миндә бер генә тапкырда, дөрес микән, юк микән, тискәре образ Лилия безнең килеп чыкмады, нитмәде дигән әйберләр булмады алай. Чөнки шопингка барабыз, бер дә кием алмыйча кайткан вакыт юк. Менә кешене карап бара, кеше миңа бит инде язылды да, бүген килде дә, бүген Инстаграмда язылды да, иртәгә без шопингка киттек түгел бит инде. Ул кеше языла, кем аркылыдыр күрә, кемдер тәкъдиме белән монда күрә, мине карап бара дип әйтим инде. Мине өйрәнә, ниндирәк кеше мин аңа ошыйммы, минем киенү рәвешем, тормыш рәвешем. Шул вакытта мин үзем дә шулай. Тоттың да кешегә ниндидер ышаныч белән бармыйсың. Өйрәнә ничектер әкренләп шулай якыная аралар дип әйтим инде. Һәм шуннан соң кеше шул ышанычы белән, минем киенү стиле белән, эшләү стилемне ошатып, шуннан соң миңа эндәшә. Берәүдә алайса, бу образ миңа ошамады, гомумән сезнең белән йөрү миңа ошамады дип әйткән юк. Чөнки без эшләү процессында ук ачыклыйбыз андый сорауны. Мәсәлән, мин тәкъдим итәм, менә Илүзә сиңа менә бу киемнәр килешәчәк, әйдә киеп карыйбыз. Кеше әлбәттә бит инде миңа ышанып килә бит инде шопингка. Киеп карый. Һәм шул вакытта әйтә, Лилия миңа
ошо битмей эле. ошо битмей, миңа некомфортно бу образда. Миңа әле бу тегенчеке әйтим инде, нык яңалык бу минем өчен, зур яңалык. Мин мондый нык гомергә кигәнем юк. Менә ул сораун сүзне бик нык еш ишетәм. Минем мондыйна киеп караганым юк. Мин мондый киемнәрдән гомумән һәр вакытта урап узадырым. Сез миңа бөтенләй яңалык ачтыгыз дип әйтәләр инде миңа. Чөнки әйттем бит әле, біз үзебезгә бер ияләшеп киткән әйберне эзлибез һаманда. Яңалык түгел, һаманда шул ук Шаблон буенча киенәбез. Шаблон буенча зона комфортынан чыкмыйбыз. Әйе. Һәм менә шуның аркасында шундый моментлар килеп чыга. Киюнү процессында әйтәм, менә иллюзия монсын киеп карыйбыз, менә монсы белән монсы туры килә, монсы белән монсы туры килә. Мөмкин шундый бер кием икенчесе белән туры килерлек, ялгыз позициялар эзләмибез. Һәм кеше әйтә, шунда мин сорыйм кабат-кабат, точно шимме, син ышанасың, чөнки минем чутье дип әйтим инде, менә ул нык шул вакытта кешене теге сканер машинасы теге аңлап алу күзенә чыга кешенең. Ушимы юкмы, икеләнеп торган вакытта, мәйтәм, сорыйм инде кабат-кабат. Точнымы, 100% алабызмы? Чөнки теге әзрәк ни булса, икеләнү күрәм икән, сорыйм. Киешәксеңме, ятмыйчакмы, кире кайтара торган кием булмыйчакмы, әрәм булмыйчакмы, анда шулай сорыйм. Кеше әйтергә мөмкин. Әйе, миңа әле иртәрәктер. Мин әле икенче шопингка мәсәлән, әле бүген гадирәкне алып торабыз, икенче шопингта шушындый ниндидер яңаракны, яңа стильдәге киемне алырбыз. Әкренләп өйрәним әле дип әйтүчеләр дә була. Кайбер кеше әйтә, Лилия бу яңа, мотор, теге алып карыйм әле, киеп карыйм әле, ияләшеп китермен әле. Бүген киеп караганга гына, беренче тапкыр булганга гына ияләшә алмый торам дигәннәр дә була. Менә кеше төрлечә. Бар кайбер кешеләр, алар гомумән кибеткә йөрергә яратмыйлар. Тик кирәк булганга гына эзлиләр киемне, барыбер сатып алалар. Ничек тә булса әзерләнергә кирәкме менә шулай кибеттә, шопингта йөрү өчен? Мораль яктан анда белмим. Алар өченме? Әйе, алдан уйлап чыгарга кирәкме, нәрсә кирәк сиңа? Әллә инде белмим, тута кабагына алып булмый бит инде аны. Миңа калса һәр кешенең дә башында ниндидер образ булырга тиеш. Мин һәр кешенең үзенең шкафында нәрсә бар икән, үзенең шкафының начинкасын белә бит инде. Минем бу әйберне алыштырырга кирәк. Бу әзрәк искергән, моның фасоны актуальлыгын югалткан, моны алыштырырга кирәк, яңалык кирәк менә шундый әйбер. Һәм миңа калса һәр кешенең дә башында шул образ магазинга барганда да, кибеткә барганда да аның белән булырга тиеш. Һәм бик еш кына була бит әле шул образдан кеше тайпыла да, кирәкмәгән күтәреп кайта. Менә шулай берне каты торырга кирәк үзеңдә. Сиңа кирәк икән ак футболка, ак рубашка алып кайтасы түгел. Күрдең дә, бу яхшы скидка белән, бу миңа ни, тегеләй булай, тегендә күрдем, монда күрдем, түгел. Кирәк икән сиңа точно менә шу нәрсә күтәреп кайтарга кирәк шунсын. Потом аннары инде уйларга кирәк икенче шул моментлар турында. Игә кайткач аннары үкенәсең бит әле, нәрсәгә алдым, нишләп акчаны битердем инде мин тагын. Акчаны әрәм иттем, тагын шул ук бер хәл, нигә булай иттем инде, аның кайфыңны бузып тагын үзеңнең шундый әйберләр булмасын өчен. Менә каршыгызга очраган кешене шунда ук карыйсызмы, инәсеннән җибенә кадәр? Бу кеше булайрак киенгән икән, моңа менә бу әйбер килеп бетми, килешми дип. Андый әйбер килешеп бетми дигән, чөнки һәр кешенең үзенең сайлау мөмкинлеге, выбор дип әйтәм инде һәр кешенең үзендә. Кинәсе килә икән аның шулай итеп. Димәк, ул аның бүгенге көндә теләге шундый. Килешле булмасын, мен теге шундый упрек дип әйтим, тәнкыйть белән алай итеп караганым юк. Әлбәттә, менә моны кигән булсам, моңа матуррак булган булыр иде. Шундый матур кыз чәчләрен булай итсә иде дип менә шулай дип, әлбәттә, башка фикерләр килеп китәр, ул теге шундый кыска гына берничә секундлык кына теге озаклап уйлап йөрмисең инде берәү турында да, һәм шул вакыт ямсыз дигән түгел. Чөнки һәр кешенең бар мөмкинлегенә чыгып җитә, теләге, психологик моментлары, нинди аның халәте, ичке дөньясы бүгенге көндә, бәлки аның бик зур проблемалары бардыр. Бөтенләй кием турында уйларга, кайгысы, мәсәлән, образлар турында уйларга теләге дә, мөмкинлеге дә, вакыты да юктыр. Бәлки аның эшендә берәр нәрсәдер, бәлки гаиләсендә. Шуның өчен әйтәм инде, осуждение була бит инде, тәнкыйтьләү, аның андый күзлек аша карамаска тырышам, карамыйм да инде. Дус туганнарыгызга бәлки киңәшләр бирәсездер, менә булайрак итеп җибәрсәң, булай матуррак булыр иде дип. Элек киңәшләрне уңга сулга чишкиләргә яратадыр идем. Кичкенәдән шундый минем шундый теге характерымның бер үзенчәлеге өйрәтә. Укытучылык инде бу минем канга сиңгән. Ул минем тумыштан шундый нәрсә. Өйрәтергә ярату инде.
направлять итү, юл күрсәтергә теләү. Хәзер бик уйлап кына сорасалар, әлбәттә киңәш итәм. Апа, мәсәлән, һәрвакыт инде минем иң зур, ничек дип әйтим, клиентлымның берсе. Көн дәвамында да булырга мөмкин, көн сайын да булырга мөмкин. Лидия булай кисәм, Лидия моны алсам, ничек була, тегеләй итсәк, булай итсәк, менә апа белән һәрвакыт шундый нидә. Элемтәдә. Шул ук вакытта минем әти, мәсәлән, үзе бик нык матур киенә. Менә ул миннән хәтта бер татарча мин әзрәк кечкенә мәкаләләр язарга яратам. Шунда да язганым бар. Әтинең стиле турында. Бик чиста пөхтә, аларның канында шундый нәрсә инде. Ул шуннан күчкәндер дә бәлки матурлыкка нигә. Әнигә хәтта кием сайлаганда да әти соңгы сүзен әйтә. Илсөяр, бу сиңа килешә иде, бусын алабыз. Юк, бусын киемә. Беренче тапкыр ишетәм, Иратның шулай матур киенгән. Минем әни аңа ышана. Әтиң һәрвакыт әйтә инде, әтиң белән сайладык дип әйтә. Мәсәлән, бу кайтуда Сабантуй алдыннан әнигә алып кайттым итәк. Шул итәккә өстенә сайлыйбыз ни? Өскө кием. Шунда плюс аклы каралы күл итәк. Әти әйтә инде, килеп керде дә. Мысы матур. Бусын киемә бусын ни? Кискен генә. Мысы килешми, бусын киеп торма. Чөнки теге һәм әти ул күп кеше сыман теге артта калган фикер йөртми, барыбер алга атлый дип әйтимез. Аны менә хотя опять тагын рус сүзе кулланам. Ул каядыр карап нитеп тә ятмый. Ул бит инде минем сыман теге ниндидер яңалыклар артыннан яңа нәрсә быел модада нәрсә дигән әйбер. Күзәтеп бармый. Менә кешегә карый да килешәме, юкмы? Һөнәре буенча кем? Һөнәре буенча зоотехник. Хәзер эшләми инде зоотехник һөнәре буенча. Ну, хәтта авылда яшәп, иртән чыгып китәдер нигә эшкә, җәяүләп ялтырап торган резин итек киеп чыгып китәдер инде. Менә шундый. Стрелкасын әнигә суктырырга рөхсәт итмидер. Үзе суга һаман да стрелкасын. Рубашканы бер кисә икенче киеш юк иде. Зоотехник мал арасында көн сайын теге фермага да бара, үзенең теге офис түгел, нәрсә дип әйтә инде. Авыл җирендә шундый теге офис контора дип әйтимез. Эш урыны. Эш урыны, анда теге документлар, нәрсәләр белән дә утыра. Шул вакытта эшчеләр белән дә күрешергә кирәк. Мал арасына кирип чыгарга мөмкин инде. Бер кайчанда пычрак күлмәк киеп, мондай каралган күлмәк белән йөрмәде. Эш вакытында матур итеп киенеп, духин, одеколонына сибенеп, чәчләрен тарарга мөмкин һаман да көненә 50 тапкыр, кулын юа да көзге янында чәч тарап китә. Мәйтәм, монның хәтле мин дә чәч тарамыйм. Һәм ирем дә шуңа ошаган. Менә белсәгез, чәчен көненә 50 тапкыр тарыйдыр. Әйтәр бит хатын-кыз. Әтисенә ошатып ала ди. Менә мәйтәм, нәкъ тә шундый булгансыз сез. Менә шундый әтинең шундый үзенчәлеге бар. Бу нигә каян кирип киттек без? Каяндыр кирип киттек. Менә шундый әтинең үзенчәлеге, кием сайларга иргә ярата торган. Бик кызык. Һәм менә мин истә апаның туена күлмәк алган. Ой, кызым, куршак кебек син. Һаман да истә әтинең шул сүзләре. Мондай әзрәк пышнырак вакытта стиль белән бик кызыксынган түгел. Мәктәптә эшләгән вакытларым, кызым теге күлмәген кияле, аяк очларына баса әле, менә шундый әтинең характеры, шундый ягы бар. Хәзерге җәйдә нинди төсләр актуаль? Бу сорауны миңа нинди очрашу булса да, нинди ни булса, Һәрвакыт бирә торган иң популяр сорауларның берсе. Мин һәр вакыт минем җавап үзгәрми үзе. Кешегә нинди төс килешә, шул модада. Чөнки мин әйтергә мөмкин, менә бу ел кызыл төснең шундый оттенклары дип, сиңа килешмәскә мөмкин. Шул стилист әйтте, менә Лидия эфирда әйтте бит, шушы видеода әйтте бит, һәм мин барып эзлим шушы киемне түгел. Килешә икән, алыгыз нинди төстә. Чөнки берәр төс булырга мөмкин, бик нык популяр, калганнары булырга мөмкин шундый второстепенныйрак. Чөнки модный домнар инде безнең күрсәтә анда миллион төрле төс. Һәм һәрбер төстә модада. Әгәр синең фасоның килешле икән, әгәр бу кием сиңа килешле икән, төс второстепенныйрак момент. Әлбәттә, ул сиңа килешергә тиеш, сүздә юк, ләкин фасоннар барыбер беренче чиратта, беренче урындарак тора. Шуңа карамагыз менә бу сүзләргә, нинди төскә, нәрсәгә, нинди модадамы алар, юкмы дигән. Килешә икән кием сезгә, алыгыз, төсенә карамыйча. Төсне хәзер ачыкладык. Текстура, фасонга килсәк, ниндирәк, бәлки бардыр шундый киемнәр, мәсәлән, хәзер бик популяр итәкләр, безнең джинс итәкләр. Макси длина, озынлыктагы итәкләр. Модадамы алар булган? Алар керде, быел дип әйтәм, мин шушы 1-2 елда бик нык актуальләшеп, популярлашып китте. Максималь теге озынлыктагы, инде макси длина дип әйтәбез инде, итәкләр. Булсын ул джинсы, булсын ул атлас тукмадан, сатин тукма булсын ул хлопковый шундый карго кисәле итәкләр.
Тукмасы алай теге Мөһим роль мөһим уйнамый? түгел, төсе дә түгел, менә шул Озынлыгы. озынлыгы. Бер мәлне безнең бик нык популяр иде миди, шул тез астыннан әзрәк аскарак төшеп тора торган инде. Шунысы бик популяр иде. Ләкин шул ук вакытта алар да үзенең актуальлыгын югалтмый. Чөнки анда әле озынлык кына түгел, киемнең гомумән фасонын ниндирәк ул кысып торамы, ниме, шуларын да игътибарга алырга кирәк. Шул ук вакытта бик нык матур бар кыска мини длинадагы. Әгәр кешегә килешә икән, әгәр кызларның аяклары матур икән, мин берничек тә әйтә алмыйм, кимәгез бу киемне дип. Чөнки мини длина шулай ук популяр. Әлбәттә, быел кирип китте макси длина, ләкин ул макси длинага әле безнең бар кешеләр ияләшә алмый, бездә бит инде әкренләп кабул итәләр андый нәрсәләрне. Без ияләнеп беткәнче инде ул мода чыгып та китә. Икенче нәрсә модага кирип китәчәк, шуңа бит инде бар беренче группа, теге шул модадагы әйберне эләктереп ала да, һәм башка халыкка әкренләп тарата дип әйтим инде. Ә менә шулай ук әле кияләр хәзер күн итәкләрдә, күн жилетлар, жакетлар һәм әле тулайым деним образда да киенәләр. Менә алар хәзер популярмы? Тукымага килсәк инде хәзер. Тукыма әйткәнемчә, тукымада гына түгел монда, фасонда. Гомумән аларга кирәк фасон дигән сүзне иң бер нигә башка кертеп калдырырга кирәк. Ул total denim дигән сүз ул безнең вакыт гел тел ишендә йөри. Аның шул total denimның булырга мөмкин төсе башкача. Кисәлеме ул, кисәсезме ул киемнәр, менә шундый кысып тора торганмы ул, аларның тоже фасоннары төрлечә була. Шуңа бу елда булган total denim образлары, популярный образлар берничә ел элек булганнар белән әлбәттә алар аерыла. Шуңа менә шул фасон дигән нәрсәне карарга кирәк. Күн әйберләр шул ук вакытта инде ул вакытта фасон мондыйрак булса, хәзер мондыйрак, икенчерәк төрле үзенчәлекләре була. Шул әйберне тәкъдим итмиләр бит инде безгә. Шуңа фасонга карарга кирәк, тукымага түгел. Шулай ук менә еш кына әйтәләр, моданы акча эшләү өчен үзгәртеп, алмаштырып торалар һәр вакыт дип. Дөрес әйберме? Килешәм әлбәттә. Шуның белән безгә мәсәлән Илүзә уйлап карасак, без бер алган киемне рәхәтләнеп бик озак киеп йөри алабыз. Минем үземдә дә вакыт менә шундый теге стилист фикере читкә китеп тора да дигән. Мәктәп нәрсәгә инде шуны хат кием аларга бер карасаң уйлап куям инде. Миндә әле аның хәтле кием түгел, чөнки мин кайбер клиентларның шкафларын, гардеробларын разбирать иткән вакытта күрәм. Андагы кием, аны киеп бетереп булмый. Чынлыкта да, ул бит миндә кайбер клиентларым хәтле кием юк. Чөнки мин киям, рәхәтләнеп киям мин киемнәрне. Бер кием тегеләйтеп киям, мондый сочетание ясыйм дигәндәй, ясыйм дигәндәй, түгел анда бер алдым да, бер кидем дә, теге эмоциональ покупка өчен генә түгел. Алай ялгышлык эшләмәскә тырышам. Сез инде тәҗрибәле, бәлки шуннан да киләдер. Сез аларны туры китерә аласыз, бит туры китерә белмәсәң, шул аласың инде. Аласың. Шул вакытта теге үзләренең психологик халәтен дыра дип әйтәләр бит инде. Менә шуны каплар өчен эмоциясы юк, башкача ниндидер кайфны күтәрергә кирәк, үзеңнең бәяңне күтәрергә кирәк, кием ала да бер вакыт була шундый эйфория. Мин яңа матур кием килде, ул бит нык нитә, сизгәнегез булса нык, ничек дип әйтим инде. Йогынты ясый кешенең халәтенә. Кайфларны күтәрә, үз бәяңне күтәреп җибәрә. Бүген әзрәк киядә бу киемне, тагын яңасы хочется, яңаны аласы килә. Чөнки бу кием үзенең уже эмоцияларны, ниләрне безнең шопоголиклар бәлки шундыйдыр. Яшәтеп җибәрде. Яңа эмоциялар артыннан кемдер ашый, кемдер кибеткә бара. Дөрес. Кемдер ашый, кемдер гулять итә, кемдер путешествие. Һәрбер кешенең үзенең ниндидер шул эмоцияларны күтәрә торган кайф чыганаклары дип әйтсәк тә була. Һәрбер кешенең үзенеке. Менә шушы әңгәмә ахырында хәзер бәлки әйтелми калган сүзләрегез бардыр, яшьләргә, яшүсмерләргә. Менә шулай эшләмәгез, бәлки шулай эшләгез дип киресенчә. Менә хәзер яшүсмерләрне күрәм инде. Бик күбе һаман да бер-берсен ничек дип әйтим, копировать итәргә тырышалар барыбер да. Безнең дворда да яшьләр күп, укучылар да күп. Шул ук бер кием бөтенесендә дә. Аерылып торудан курыкмагыз, яшьләр, сезгә әйтәм. Чөнки сез безнең киләчәк, чөнки сез илнең киләчәге. Шул ук кыска чәчләр, шул ук кыска итәк хәзер бик модага кирип китте бит, шундый теге школьный формадагы сымак. Курыкмагыз, кешечә киенергә тырышмагыз, үзенчәлекле булыгыз. Сезнең вакытыгыз да җитәрлек, сезнең
акылыгыз да җитәрлек. Сезнең әле шундый яшь үсмер чагын чорында була торган характердагы бунт та бар сездә. Шуңа үзегезне эзләнүдән, ниндидер яңалык татып караудан курыкмагыз. Киемнәр турында бу башка әйберләр турында түгел. Эзләнегез. Хәзер бит инде Корея фильмнарын, дорамаларына карап бик нык популярлашып китте. Үзем дә әлбәттә караштырам, яшерен батырын түгел. Аларның стилен кабатлау китте. Менә һаман да шул кабатлау, ниндидер копирование бара. Курыкмагыз үзегез булуга. Әгәр сезнең исемегез кем анда Гөлчәчәк икән, булыгыз Гөлчәчәк, булмагыз Айсылу. Айсылу ул башка кеше. Бу кисен Айсылу шундыйны, син ки башканы. Аерылып тордан курыкмагыз. Үзегезнең шәхес икәнегезне онытмагыз. Чөнки менә шушы яшүсмер чорындагы киенү процессларын, үзеңне өйрәнү процессы ул сезгә киләчәктә ярдәм итәчәк. Менә шул. Шушы шәп сүзләр, шәп фикерләр белән без инде шәпләп нокта куябыз һәм сезгә рәхмәт әйтәбез. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Илиза сезгә һәм рәхмәт бар тыңлаучыларга, караучыларга, кемнәр карыйчак бу видеоны. Рәхмәт. Һәм бик зур рәхмәт, әлбәттә инде безнең шушы студияны биреп торган Китап радиосына бик зур рәхмәт әйтәбез һәм сау булышабыз. Пока-пока.